Татар-информ, 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Габдулла Тукай әдәби музеенда күрергә шатбыз. Һәм шулай ук минем инде телевизор экраны артында утырган тамашачыларны да сәламлисем килә. Бүген безнең тапшыруыбыз Татар-информнан онлайн трансляция алып барылачак. Һәм мин иң беренче итеп барыгызны да, студентларны да, укучыларны да, хөрмәтле шагыйрьләребезне дә Туган тел көне белән котлыйсым килә. Чөнки бүген, 21 февраль, Халыкара туган тел көне. Һәм безгә аеруча бу ел бик кызыклы, бик үзенчәлекле, чөнки нәкъ менә 110 ел элек татар халкының милли гимны булып саналган Габдулла Тукайның Туган тел шигыре язылган. Ул 1909 ел. Без сезгә Габдулла Тукай Туган тел шигырен ничек эшләгән, ничек аның сүзләрен үзгәрткән, кайсы куплетлары кайсы бер шигырьләрдә төшеп калган, шулар хакында бүгенге кичәбездә сөйләрбез. Һәм шулай ук инде туган тел шигыренең әдәбиятта, мәдәниятта, сәнгатьтә ничек кулланылганын, аның үзенчәлекләрен дә сезгә ачып бирербез дип уйлыйбыз. Бүгенге кичәбездә без туган тел турында сөйләп кенә калмыйбыз, ә аны күргәзмәдә, безнең беренче интерактив күргәзмәбездә дә тәкъдим итәчәкбез. Чөнки безнең менә әлеге залыбыз төзекләндерү эшләреннән соң Туган тел залы дип атала башлады. Һәм инде без биредә Габдулла Тукайның образларын чагылдырган рәсемнәрне тәкъдим итәбез һәм аудио, видеоматериалларда Туган тел әсәренең язылышы хакындагы, аны төрле артистлар тарафыннан башкарылу хакындагы язмаларны да күрсәтәчәкбез. Шулай ук әлеге күргәзмәнең эшендә барлык тамашачылар да, барлык теләгән кешеләр дә катнаша ала. Без үзебезнең электрон почтабызга Туган тел әсәренә ясалган иллюстрацияләрне кабул итәбез һәм социаль челтәрләрдә аларны куеп, шундый интерактив күргәзмә ясыйбыз. Без әлеге күргәзмәне бүген, 21 нче февраль, башлап китсәк тә, безгә инде эшләр килә башлады. Анда халык рәссамнары да, шулай ук мәктәп укучылары да безгә туган тел әсәрләре буенча ясалган иллюстрацияләрен тәкъдим итәләр. Һәм менә иң кызыклысы, әлеге күргәзмәне эшли башлаганда без инде Тукайның Туган теле әсәренең нәкъ менә чын мәгънәсендә халык теле булуын аңладык. Без Тукайга багышланган, Тукайның туган теленә багышланган иллюстрацияләр җыябыз. Безгә шуларны китерегез дигәчтен, безгә Тукай белән бәйле барлык эшләрне тәкъдим итәләр. Чөнки безнең барыбызның да күңелендә татар теле, туган тел һәм Тукай теле ул барысы да бер үк төшенчә, бер тигез дәрәҗәдә мөһим чара булып тора. Менә безнең бүгенге кичәбез Казан егетләре төркеме белән берлектә әзерләнде. Без инде алар белән бик күптәннән хезмәттәшлек итәбез һәм төзекләндерү эшләренә кадәр дә туган тел кичәләрен берлектә оештыра идек. Менә алар бүген безгә шундый чараларның берсе турында сөйләп тә китәрләр. Хәзер икенче оештыручыларыбызны, Казан егетләрен чакырыйк. Алар үзләренең чыгышларын Габдулла Тукайның Бәйрәм бүген җыры белән башлап китәрләр. Хәерле көннәр, исәннәрмесез, ничек хәлләрегез? Габдулла Тукайның Бәйрәм бүген дигән җыры белән башлыйк әле, музыканы ачсагыз әзрәк. тагы. Бәйрәм бүген, бәйрәм бүген, ансы да сөйлим тагы. Бәйрәм бүген, бәйрәм бүген, бар күңеллелек бөтен дөньяда бар бер ямь бүген. Мәсәлән, бу мин беләм, бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Мәсәлән, бу мин беләм, бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Бәйрәм бүген бездә, бәйрәм бүген бездә. Мәсәлән, бу мин беләм, бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Мәсәлән, бу мин беләм, бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Барыгызга да хәерле көннәр. Инде ел саен әлеге бәйрәмдә, әлеге чарада без катнашуыбызга бик шатбыз. Инде быел чараны без инде дустыбыз Гөлназ белән Гүзәл ханым белән. Гафу, Гүзәл ханым белән кушып киттем. Моны халык халык күргән юк бит инде. Яшьләр дә утыргач, кунаклар да утыргач зур-зур. Инде бергәләшеп эшләргә булдык һәм без, кыскача гына әйтсәк, Казан егетләре төркеме туган телнең патриоты, чөнки 1996 нчы елдан, инде 20 елдан артык, Казан егетләре бренды төркеме Туган тел җырын башкара. Кайда гына барсак та, кая гына йөрсәк тә, Безнең визиткабыз. Безнең визиткабыз санала. Инде Татарстанда булсак та һәм яисә башка регионда, башка шәһәрдә, чит төбәкләрдә милләттәшләребез инде әлеге җырны концерт ахырында безнең Торып басып, бергәләшеп безнең белән җырлый. Шуңа күрә дә без бүген мондадыр. Инде бәйрәмебезне дәвам итәбез. Киләсе җырыбыз Казан кичләре. Ретро җырларыбызның берсе искә төшереп алыйк әле. Киттек. Сүтмәгез барыгыз да бергәләшеп. Кил әле Иделнең җиләс җиле, Юлларга чәчәкләр сип әле. Ак булып, саф булып истә калсын Казанның кадерле кичләре. Ак булып, саф булып истә калсын Казанның кадерле кичләре. Туган ил чакырган зур юлларда, Китәрбез таңнарда без моннан. Озатып калырсың безне, Казан, Баласын очырган кош сыман. Озатып калырсың безне, Казан, Баласын очырган кош сыман. Яшәрбез туган җир туфрагы, Кара Иделдә, диңгездә. Исән-сау булсыннар балалар дип, Хәерле юл теләмим безгә. Исән-сау булсыннар балалар дип, Хәерле юл теләп илебезгә. Иделгә сузылган айлы юлдан Намым гына җыр ага. Сагынырбыз, дуслар, бу кичләрне, Чәчләргә чал кергән чыннарда. Мәңгегә гомергә истә калсын Казанның кадерле кичләре. Хөрмәтле кунаклар да. Рәхмәт сезгә. Без инде бер шулай ук тарихка кайтырбыз, бер. Бер шулай 21 гасырга килербез. Ә менә бүгенге көндә туган тел ничек яңгырый икән ул һәм туган телнең җәмгыятьтә, мәктәптә, гомумән, әһәмияте нәрсәдә икән? Бу турыда бер-ике сүз генә әйтеп китәргә Разил абый Исмәгыйлевичны чакырасым килер иде. Разил абый, безнең Габдулла Тукай премиясе лауреаты, шуңа күрә сиңа бик якын кеше. Иң беренче чиратта инде ул безнең туган тел турында әйтеп китәр. Разил абый, сүз сезгә. Разил Вәлиев. Тукайны иң яхшы белүче, иң күп өйрәнгән кешеләрнең берсе бүгенге көндә. Чыннан да менә бүген бәйрәм бүген дигән җыр белән башлап шул хәтле урынлы, шул хәтле матур булды. Беренчедән, чыннан да бәйрәм бүген. Икенчедән, Тукай. Бүген бит бәйрәм монда гына түгел, бөтен хәтта Казанда гына түгел, Татарстанда гына түгел, бөтен дөньяда бит халыкара туган тел көне ул. Шуңа күрә аны без инде зурлап үтүче булып тора алмыйбыз, аны зурлап үтәргә тиешбез. Татарстан аннары бу яктан караганда икеләтә туган телле республика халык дип әйтер идем мин. Татарстанда ике мәртәбә закон нигезендә без туган телне бәйрәм итәбез. Менә 21 февральдә ул халыкара туган тел көне һәм 26 апрельдә Габдулла Тукай туган көнне Татарстан законы нигезендә без туган тел бәйрәмен бәйрәм итәбез. Ул законны язган вакытта, кабул иткән вакытта миңа бик каты төшүчеләр дә булды. Бер туган тел көне бар бит, тагын җитмәгәнмени, нигә ул икенче туган тел көне дигәч, мин әйтәм, елның 365 көнен дә туган тел бәйрәм итсәң, безгә анысы да аз булыр әле. Чөнки безнең туган телнең проблемалары, мәсьәләләре искиткеч күп. Монда туган телнең әһәмияте турында сөйләүнең артык кирәге дә юктыр, чөнки барыгыз да беләсез, монда туган телгә ихтирам, хөрмәте булмаган кеше килмәгәндер, килмәс тә ул мондый кичәләргә. Әмма ләкин бер нәрсәне әйтеп үтмичә уздыра алмыйм. Безнең яңа тарихыбыз башланды 90 нчы елда декларация кабул иткәннән көннән. Һәм анда иң төп мәсьәләләрнең берсе кайсы тел дәүләт теле булырга тиеш иде. Без шунда инде бик озак бәхәсләрдә һәм соң Татарстанда ике тел, татар һәм рус телләре дәүләт теле булырга тиеш дип карар кабул иттек. Һәм аннан соң әле безнең Конституциябез дә юк чагында, 1992 нче елның июль аенда без Татарстан халыклары телләре турында закон кабул иттек. Конституциядән дә алда. Әгәр, димәк, аның инде без кирәклеген аңлый идек, белә идек, чөнки без генә түгел, аны халык аңлый иде һәм халык таләп итә иде. Аннан соң дәүләт программасы кабул иттек, мәктәпләрдә укыта башладык. Әмма ләкин күреп торасыз, бүген хәлләр шактый ук, шактый ук башкачарак. Бүген туган телебезнең проблемалары да, борчулары да искиткеч күп. Шуңа күрә әле безгә эшлисе дә эшлисе, көрәшәсе дә көрәшәсе. Кайвакытта миңа сорау бирәләр, ни өчен татар теле инде 92 нче елда закон кабул ителде дә, бүгенге көнгә кадәр дәүләт теле дәрәҗәсенә күтәрелә алмады, диләр. Мин моңа бик озак еллар, озак вакытлар җавап эзләдем һәм уйлый-уйлый торгач мин моңа җавап таптым. Телең дәүләт теле булсын өчен, дәүләтең булу кирәк икән. Дәүләте булмаган халыкның теле беркайчан да дәүләт теле дәрәҗәсенә күтәрелә алмый. Шуңа күрә безнең максатыбыз тел белән бергә дәүләтчелекне дә ныгыту. Татарстан ныгытып аягына баскач, дәүләт булгач кына без чын мәгънәсендә күкрәк киереп дәүләт теле, безнең туган телебез дәүләт теле дип әйтә алачакбыз. Аннан соң бүгенге көндә татар халкын үстерү буенча стратегия әзерләнә. Ул турыда бик күп бәхәсләр бала. Бара. Мин анда да катнашам, үз фикерләремне дә әйтәм, әмма ләкин менә бүген тагын шушындый туган тел көнендә килгән вакытта минем башыма бер уй килде. Анда стратегиянең төрле-төрле-төрле юнәлешләре бар, мәгарифтә, мәдәниятта һәм башкалар, һәм башкалар. Әмма ләкин әле дә баягы мин дәүләткә әйләнеп кайтыр идем. Татар халкының иң зур стратегиясе, дәүләтчелек. Дәүләт, бу дәүләтең булса, менә ул бөтен мәсьәләләр шунда ук хәл ителә дә куя. Аны дәүләт хәл итә. Шуңа күрә Әйткәнемчә, без инде дәүләтчелегебезне ныгытырга тиешбез. Менә бездән дә таләп итәләр, башкалардан да, президенттан да, депутатлардан да, хөкүмәттән дә, нишләп теге эшләнмәгән, нишләп бу эшләнмәгән, нишләп безнең туган телебез шушындый хәлдә дип. Бу бик дөрес. Бездән таләп итәргә кирәк, дәүләттән дә, хөкүмәттән дә, Мәскәүдән дә. Әмма ләкин без бик еш кына онытабыз үзебезгә таләп куярга. Менә шушы сорауны таләпне куйганчы иң беренче көзгегә карар кирәк. Менә мин туган телем өчен үзем нәрсә эшләдем? Дәүләттән таләп итү белән бергә. Нәрсә эшләдем? Үземнең гаиләмдә нәрсә эшләдем? Балаларым, оныкларым яисә дусларым, гаилә, әтием, әнием, һәммәсе дә татар теленә шундый ихтирамлымы? Татар телен өйрәнәме, юкмы? Безгә балаларыбызга өйрәтәләрме? Һәм башкалар, һәм башкалар. Менә шулай бергәләп эшләгәндә генә без туган телебезне чыннан да аякка бастыра алачакбыз. Мин озак сөйләмәм, инде болай да озак сөйләдем. Менә мин кулыма бер китап тотып килдем. Бу очраклы хәл түгел, бу Габдулла Тукайның Өч әкият дигән китабы. Без моны безнең Пен-клуб дигән бер оешма бар, мин аның җитәкчесе Татарстанда. Һәм шул без китаплар чыгарабыз төрле телләрдә. Татар әдәбиятын дөньяга танытырга тырышабыз. Һәм без иң беренче эшләребездән итеп Тукайның өч әкиятен дүрт телдә бастырып чыгардык. Менә шул хәтле матур китап ул. Татарча, русча, төрекчә һәм инглизчә. Ни өчен моны әйтәм мин? Бу бит Тукай. Бер заманны, моннан бер алты-җиде ел элек, без Төркиягә рәсми делегация белән бардык. Делегациянең җитәкчесе безнең президентыбыз Рөстәм Миңнеханов иде. Һәм шунда безне Төркиянең ул вакыттагы президенты Абдулла Гөл кабул итте. Анда без инде утырыштык, анда Төркиянең бөтен җитәкчеләре җыелган һәм Татарстанның рәсми делегациясе президент белән бергә. Һәм шунда мин форсаттан файдаланып, шушы китапны Абдулла Гөлгә, Төркия президентына бүләк иттем. Монда бит шул хәтле җитди сөйләшү бара инде, Россия белән Төркия арасындагы, Татарстан белән Төркия арасындагы мөнәсәбәтләр турында. Абдулла Гөл бу китапны ачты да, ачып карады да, иң беренче башланып китә ул Шүрәледән. Шуның төрекчәсен ачты да, башта үзе генә эчендә генә укыды. Аннары кычкырып шундагы бөтен халыкка Шүрәлене төрекчә башыннан азагына хәтле укып чыкты. Менә, менә Тукайның җәлеп итә Тукай көче. Шунда ул әйтте, аннары татар халкына, Тукайны без беләбез, ди. Ул аны, аның укытучысы Әхмәт Тимер булган икән, президентның. Шуңа күрә мин татар халкына бик ихтирамлы, бик хөрмәтле, безне татар профессорлары укытты ди заманда. Һәм татар халкы турында мондый сүзләр әйтте. Татар халкы Габдулла Тукайны, Мәрҗаниләрне, Зәхти Фәхретдиннәрне, Максудиларны, Акчураларны биргән халык, бик бөек халык, ди. Төрки халыклар дөньяда 200 миллионнан артык. Әмма ләкин менә минем фикеремчә, иң алга киткән, иң прогрессив, иң гыйлемле төрки халыклардан татар халкын мин санар идем, санар идем, ди. Бигрәк тә егерменче гасырның башында сез дөньяга, безнең һәммәбезгә дә үрнәк күрсәттегез, дип әйтте. Һәм менә шушы Тукай аркасында безне таныйлар. Татарны бөтен җирдә дә Тукай аша күрсәтәбез без. Финляндиягә барсаң да Тукай җәмгыяте, Төркиягә барсаң да Тукай җәмгыяте, Германиягә, кайсы гына илгә барсаң да, Кытайга барсаң да Тукай җәмгыяте, Япониягә бардым, анда да Тукай җәмгыяте. Кайда гына барсаң да, бөтен җәмгыятьләр, милли җәмгыятьләр Тукай җәмгыяте. Татарны бүгенге көндә Тукай аша беләләр, нефть аша гына түгел, анда хоккей яисә футбол аша гына түгел. Һәм киләчәктә дә безнең Тукаебыз безнең илчебез булсын иде, һәм без һәрвакытта Тукайга ихтирам белән, хөрмәт белән, аңа таянып, аны куәтләп, аны пропагандалап, туган телебезгә хөрмәт белән үссәк иде. Мин әнә әле генә автотранспорт техникумында кайттым, шушында булып кайттым. Анда да шушындый очрашу булды. Без инде мәктәпләрдә аз укыталар дибез. Әйе, аз укыталар. Әмма ләкин шул хәтле туган тел бәйрәменә автотранспорт техникумы бит ул. Бу бит филологлар түгел. Шул хәтле татарча Тукайның шигырьләрен укыйлар, Тукайның сүзләрен язган җырларын җырлыйлар. Димәк, әле бөтенләй өметсезләнергә ярамый. Безнең өметебез беркайчан да сүрелергә тиеш түгел. Татар моңа хәтле үлмәгән, үлмәс, татар халкы яшәгән, яшәячәк, әмма ләкин ул яшәсен өчен бездән дә бик зур көч куярга кирәк. Тагын бер генә җөмлә әйтәм, Чыңгыз Айтматов белән еш кына очрашырга туры килә иде. Бер заманны Бишкәк каласына баргач, Кыргызстаннан башкасына, мин очрашуда аңа сорау бирдем. Чыңгыз ага, әйтәм, менә дөньяда инде 7000 нән артык тел бар, ел саен дистәләгән телләр дөнья бетеп бара, юкка чыгып бара. Кыргыз теле белән татар теленең язмышы ничек булыр икән? Без бетәрбез микән, юк микән? Ул шунда бераз уйланып торды да болай дип әйтте. Бу дөньяда үз акыллы бул, үз акылында булган бер кеше дә үз-үзенә кул салмый, үз-үзенә юкка чыкмый, үз-үзен үтерми, һәлак итми, ди. Ә халыклар, милләтләр һәммәсе дә безнең шикелле, сезнең шикелле кешеләрдән тора. Әгәр дә кеше үз-үзенең менә кул салмый икән, бер милләт тә үзе теләп бу дөньядан китмәячәк, ди. Чыннан да ул бик дөрес сүзләр, без беркайчан да үзебез теләп бу дөньядан китәргә җыенмыйбыз, китәргә исәбебез дә юк. Тагын шуңа ясап әйтим әле, бер бик зур гына җитәкче миңа әйтә, Разил, нәрсә син чәбәләнәсең инде? Менә бит, менә әлеге баягы ел саен күпме тел юкка чыга, ди. Барыбер бетәчәк бит инде ул телләр, ди. Мин әйтәм, агай, менә син үзеңнең ничә ел яшәсеңне чамалыйсың. Бер кеше дә мәңгелек түгел. 100 яшькә җитәсеңме, туксандамы, сиксәндә, барыбер үләбез, барыбыз да. Әмма ләкин беребез дә бүген дә чыгып асылынмыйбыз. Тырыша-тырыша, тырмаша-тырмаша яшибез. Яшәргә һәм киләчәктә дә яшәрбез. Шуңа күрә без дә тырыша-тырмаша яшәргә тиешбез. Әгәр дә тырыша-тырмаша яшәсәк, бер-беребезгә куәт бирсәк, Мин һичшиксез, әле безнең гомеребез озын булыр, телебез мәңгелек булыр дип телим. Аннары мәктәп дигәннән, татар авылларына барып чыккач, кайвакытта укучылар шуны сорый, сорау бирә. Мин әйтәм, ни өчен татарча әзер укытасыз? Алар татар теленә кая барып була, кем булып була диләр. Мин моңа да җавап таптым. Мин әйтәм, татар мәктәбендә укып, татар теле белән бүгенге көндә Татарстанның президенты булып була. Безнең президентыбыз, беренче президентыбыз Минтимер Шәрип улы Шәймиев Актаныш районындагы чеп-чи татар авылында татар мәктәбендә укып президент булды. Безнең президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миңнеханов татар мәктәбендә укып президент булды. Димәк, татар теле безнең төшеп калган тел түгел. Әгәр дә ул президентларны тәрбияләгән икән, димәк, аның куәте, көче һәм киләчәге бик зур. Мин сезгә сәгатьләр буе, атналар буе, айлар буе сөйли алыр идем, шунда сүземне тәмамлыйм һәм бүләк итеп бирәм. Безнең экспозиция белән таныш булган кешеләр белә инде, Габдулла Тукай әдәби музееның яңа экспозицияне бер залы Тукай үзәге буларак оешты һәм анда без Габдулла Тукайның төрле елларда, төрле телләрдә нәшер ителгән китапларын җыябыз. Һәм шулай ук инде һәркемнең шәхси китапханәсеннән дә без Тукай китапларын кабул итәбез. Алар белән музейга килгән тамашачылар таныша алалар. Разил абый, сезгә бик зур рәхмәт шушы бүләгегез өчен. Хәзер, әйдәгез бергәләшеп, 1909 нчы елга әйләнеп кайтыйк. Габдулла Тукай мәшһүр Туган тел әсәрен язган 1909 нчы ел. 1909 нчы елның 23 нче ноябрендә без инде Татарстан Республикасының Милли архивында сакланып калган документлар нигезендә төгәл датаны да беләбез, 23 нче ноябрьдә Габдулла Тукайның Балалар күңеле исемле җыентыгы нәшер ителә. Әлеге җыентык мәктәптә укучы балалар өчен әзерләнгән җыентык дип билгеләнә Габдулла Тукай тарафында. Һәм анда Габдулла Тукай беренче тапкыр үзенең Туган тел шигырен урнаштыра. Аннан соң Габдулла Тукай шигыре икенче тапкыр инде безнең әлеге китапка басылган рецензияләрдә очрый. Мәсәлән, Габдулла Тукайның дусты, журналист Кәбир Бәкер әлеге җыентыкка урнашкан Габдулла Габдулла Туган тел шигыре турында инде бик матур сүзләр язып калдыра, Туган тел балалар рухына бик якын һәм бик муаффәкатьле бер рәвештә язылган, ди. Бу, минемчә, аның бер гасырдан артык һәм алга таба да яшәячәк аның халык телендә, җәмгыятьтә булган ролен билгелидер. Икенче очрашу инде безнең 1910 нчы елның унбишенче апрелендә Габдулла Тукай мәшһүр Шәрык клубында укыган халык әдәбияты лекциясендә була. Әлеге лекциядә ул халык җырларының әһәмияте, гомумән, фольклорның роле хакында чыгыш ясый һәм чыгышның ахырын Туган тел шигыре белән тәмамлый. Һәм Туган тел шигыре гади генә түгел, ул монда да үзенчәлек кертә. Биредә без ике үзенчәлек белән очрашабыз. Беренчесе, ул балалар күңелендә язылган бер юлны Габдулла Тукай Шәрык клубында укыган лекциясендә инде үзгәртеп тәкъдим ителә. Мәсәлән, беренче тапкыр ул алтынчы юлны Кечкенәдән тышка чыккан шатлыгым, кайгым минем дип язган булса, ә Шәрык клубында укыган лекциясендә инде ул Кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем дип үзгәртә. Бу инде Габдулла Тукайның һаман да үз шигырьләрен яхшыландыруы, һаман да алар өстендә эшләве турында сөйли. Ул аларны язып чүпкә ташлап кына атмый, аларны һаман да телен үзгәртә, яхшырта һәм, гомумән, халык күңеленә якынайта бара. Һәм алга таба инде әлеге лекция, сез белгәнчә, 1910 нчы елның җәй башында, 20 нчы июньдә аерым китап булып басылып чыга. Һәм китапның ахырында Туган тел шигыре басылып та чыга. Менә сез аны биредә күрә аласыз. Һәм икенче үзенчәлеге дигән идем, әлеге Шәрык клубында укыган лекциясендә Габдулла Тукай биредә без белгән шигырьнең икенче куплетын сөйләми. Ул беренчесен һәм өченчесен, дүртенчесен генә сөйли. Икенче куплетын нигәдер бу очракта инде төшереп калдыра, ягъни үзе дә төрле вариантларда ул аны куллануын дәвам итә. Алга таба Габдулла Тукайның Туган тел шигыре, шагыйрьнең үзе исән вакытта басылган кайсыбер башка китапларына да кертелә. Ә мәсәлән, Балалар күңеленең икенче басмасында ул аны бастыра, анда да инде без бүгенге көндә кулланган, үзгәртелгән варианты нәшер ителә. Шулай ук Яңа кыйрәт мәктәп дәреслеге буларак төзелгән дәреслегендә дә Габдулла Тукай Туган тел шигырен. үзе урнаштырып килә. Шуннан соң Туган тел шигыре безнең әдәбиятка, сәнгатькә нык тәэсир итә башлый. Ә бу хакта инде мин сезнең каршыгызга тирәнрәк сөйләр өчен филология фәннәре докторы, әдәбият галиме Әлфәт абый Закирҗановны чакырасым килә иде. Бу юлы, Әлфәт абый, сүзне сезгә бирәсем килә. Рәхим итегез, Тел, әдәбият һәм сәнгать институтында Хәерле көн. әдәбият бүлеге мөдире. Алга таба. Микрофон Юк, кирәкми. Хәерле көн, кадерле укучылар, студентлар һәм килгән кунакларыбыз. Тукаебызны, әдәбиятыбызны сөючеләр. Чынлап та, туган тел бүгенге көндә инде ул татар халкының символына әйләнде. Шуңа күрә Тукай диюгә без туган телне күз алдына тотсак, туган тел дигәндә Тукаебызны күз алдына китерәбез. Карагыз, 1909 ел һәм әлеге шигырь язылганнан соң, аның үз чорындагы, яисә менә бүгенгебез өчен кыйммәте, әһәмияте нәрсәдә дигән сорауны һәрвакыт үзебезгә куябыз дип уйлыйм мин. Егерменче йөз башы татар дөньясының яңарыш дәвере. Татар халкы тормышында өч яңарыш кичерә. Берсе аның булган ислам дине кабул ителгәннән соң Болгар чорыннан алып Казан ханлыгы җимерелгәнчегә кадәрге вакыт, без аны урта гасырлар дибез. Һәм әдәбият галиме Эрзә Ганиева бу чорның символы булып ди Кол Галинең Кыйсса Йосыф әсәре тора ди. Татар халкының икенче яңарышы ул егерменче йөз башы. Резеда апа, әлеге яңарыш дәверенең символы булып Туган тел шигыре тора, ди. Һәм өченчесе, ул менә егерменче гасыр ахыры һәм бүген дә дәвам иткән дәвер, татар халкының тагын бер яңарышы. Без аның символы буларак, дип Резеда апа әйтә, Кол Шәриф мәчете тора, ди. Игътибар итегез, егерменче йөз башы татар яңарышы һәм туган тел аның символы. Ягъни бу чорда Тукаебыз татар халкының яшәешен бөтен рухи дөньясын бөтен тирәнлегендә аңлаган. Бит моңа кадәр, бер яктан караганда, татар халкы этнос буларак яшәсә дә, нәкъ менә унтугызынчы йөз ахыры, егерменче йөз башында ул халык буларак формалаша. Ә халыкның үз туган теле булырга тиеш. Моңа кадәр иске төрки тел еш кына төрки-татар теле өстенлек итсә, Тукаебызның үзенең башлангыч чор иҗаты да бит, игътибар итегез, төрек сүзләре, гарәп-фарсы сүзләре белән бик нык чуарланган, хәтта аны аңлавы да кыен. Ә инде туган телебез, туган тел шигыре, чип-чиста, менә без бүген сезнең белән сөйләшә торган бүгенге телдә. Ягъни туган тел шигыре ул татар халкының формалашуын, аның туган теле буларак татар теленең формалашып җитүен, җирләшүен, халыкны аның үз итүен дәлилли. Ни өчен без туган телне ул вакытта да һәм бүген дә бик югары дәлиллибез, күтәрәбез? Чөнки, игътибар итегез, туган тел нәкъ менә Тукаебызның рухын, аның халкына җиткерергә теләгән фикерләрен эзлекле рәвештә ачып бирә. Бер караганда ул балалар өчен язылган, бала күңеленең нечкә хисләрен чагылдыра. Аның бишектә җырлар җырлавы, әнкәсе, әбкәсе турында, шул ук вакытта ул аның кешенең рухи дөньясы Коръән белән, изге Коръән китабы белән, ислам белән бәйләнешендә Нәкъ менә синдә кылган догам, ди, Аллаһым, дип мөрәҗәгать итүе дә туган телдә булганлыгын баланың күңеленә, сабый күңеленә, туган теле белән бергә, әткәсе, әбкәсе белән бергә инде Коръәннең дә тәгълиматын, аның асылын салуның кирәклеген искәртеп китә. Шуңа күрә дә менә бүген Рәзил абый да әйтеп китте, туган тел шигыре инде ул Тукаебыз белән бергә безнең бүгенге көндә символ булып тора. Шуңа күрә үз вакытында ул Инде менә егерменче йөз башы хезмәтләрен укыганда, мәдрәсәләрдә, дәресләр башында, дәрес ахырында, әдәби кичәләрдә туган телне күмәкләшеп җырлау кертелгән. Һәм әлеге традицияне беләбез инде, бүгенге көндә дә ул дәвам итә. Һәм менә туган тел көне һәм туган тел шигыре турында сүз алып барганда, мин барыбызның да менә күңелендә булган бер фикерне әйтү белән сүземне тәмамлыйсым килә. Чынлап та, һәркемнең үзеннән торганлыгы торган саен киңрәк ачыла бара. Карагыз сез, туган телебездә сөйләшәбез, аңлаша алабыз, җырлашабыз. Миңа калганда, бүгенге көндә инде, менә рус телендә бер сүз әйтим әле, Разговаривать по-татарски это модно. Менә шушы Гыйбарәне татар телендә сөйләшү ул синең асылыңны, синең булдыклылыгыңны, синең туган телеңне, әти-әниеңне яратуыңны һәм үз-үзеңне яратуыңның бер үрнәге булсын иде. Әйдәгез барыбыз да, чынлап та, гаиләдә, урамда, эш урынында. Туган телебездә сөйләшик, нинди матур, саф, садә тел бит ул. Тукаебыз яшәсен, туган телебез яшәсен. Рәхмәт. Туган тел шигыре безнең җыр булып күңелләрдә яңгырый. Без аны инде әйтеп кителгәнчә, һәрвакытта да, һәрбер чараларда да кулланабыз. Ә җыр сәнгатендә, гомумән спектакльләрдә туган тел әсәре үзе ничек файдаланылган икән? Бу хакта да берничә сүз әйтеп китәсебез килә һәм шуның өчен сезнең каршыгызга безнең тел, әдәбият һәм сәнгать институтына килгән сәнгать бүлеге мөдире, филология фәннәре кандидаты, сәнгать фәннәре кандидаты икән, гафу итерсез, Эльмира Галимованы чакырасым килә. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар, укучылар, студентлар. Чыннан да бүген бик мәртәбәле көн дип әйтәсе килә, чөнки туган телебезнең көне. Һәм, әлбәттә, менә шушындый матур чаралар бүген безнең Казан шәһәрендә гөрләп бара. Берничә чарада инде без катнашып килдек. Монда да иң беренче рәхмәтемне сезгә белдерәм, шушындый матур кичәне оештырып, безне чакырганыгыз өчен. Әлбәттә инде, туган тел шигыре ул бездә ниндидер телебезгә карата мәхәббәт кенә түгел, горурлану хисләре уятса да, аны көй буларак та әле без илһам чыганагы дип кабул итәргә кирәк. Чөнки, әлбәттә, бөтен сәнгать әһелләре өчен туган тел көе ул, әлбәттә, илһам чыганагы буларак яңгырый да һәм, әлбәттә, кулланышта да дип әйтергә кирәк. Әлбәттә инде, композитор буларак мин бер-ике генә сүз әйтеп үтәсем килә. Үземнең каләмдәшләрем исеменнән һәм коллегаларым исеменнән. Нинди дәверне алып карасак та, безнең классикаларыбыз, классик композиторларның иҗатын алсак та, Алар ның да иҗатында туган тел көе, аның лейтмотивы бөтен иҗатлары буена ассызыкланып бара. Һәм, әлбәттә, монда инде мин Алмаз Монасыйповның Тукай аһәңнәре дигән әсәрен телгә алыр идем, чөнки бу баритон һәм симфоник оркестр өчен иҗат ителгән әсәр бик күп илләрдә башкарылды һәм, әлбәттә, менә бары тик шушы Тукай шигырьләренә нигезләнеп язылган әсәрдә туган тел көе, и туган тел лейтмотив буларак кулланыла һәм яңгырый. Аны Алмаз Закирович үзенең шушы әсәрендә бөтен тулаем һәм башка оркестровка элементлары белән баета дип әйтергә кирәк. Әлбәттә инде, алга таба китсәк, Резеда Ахиярованың иҗатында да шулай ук Моңлы сазым симфоник поэмасында ул шушы И туган тел көен кулланып, аны лейтмотив буларак, ахырга таба ул аны үсешкә таба җибәреп, гимн буларак яңгырата. Шулай ук Рәшит Кәлимуллинның иҗатына керсәк тә, без аны Кыллы квартетында Габдулла Тукай истәлегенә дип атала бу әсәр. Анда да ул аны лейтмотив буларак кулланып, шушы оркестровка, башка музыка теле ысуллары белән баета дип әйтергә кирәк. Әлбәттә, менә фольклорга әйләнеп кайтсак та, без бик күп институтыбыз тарафыннан экспедицияләрдә йөрибез. Һәм шәхсән мин үзем менә бик күп әбиләр, бабайлар белән аралашам, аларны яздырабыз, төрле халык җырлары. Һәм нәрсә дип әйтәсем килә, менә шушында да И туган тел көе, алар аны мөнәҗәт итеп башкаралар. Һәм без бик күп үрнәкләрен аның яздырып алдык. Ә без сорау бирәбез, ни өчен сез моны туган тел көенә башкарасыз? Ә мөнәҗәт көен бит безгә өйрәтмәделәр, яки әбием өйрәтеп калдырмаган бит. Ә бу кием аңа туры килә, дип. Димәк, безнең Тукаебыз да шушы мөнәҗәт калыбын үзләштергән бит инде, ул аны шушы шигырь калыбына салган. Димәк, халыкыбыз да шушыны тоеп, шушындый көй барлыкка кигән, дигән нәтиҗәгә килеп кайттым мин экспедицияләребездән дә. Әлбәттә, театрга мөрәҗәгать итсәк тә, безнең бик күп драма әсәрләре, Тукай иҗаты белән бәйле әсәрләр пәйда булды сәхнәбез түрендә. Без аны, әлбәттә инде, театр, театр тәнкыйтьчеләре тарафыннан да бик күп язылды ул турыда. Шәхсән менә мин инде үзем яшь композитор буларак дип әйтим әле, әлбәттә, иҗатымның шушылай ук туган тел көенә бәйләмичә иҗат итә алмадым дип әйтергә кирәк. Мин дә туган тел көенә мөрәҗәгать иттем һәм, әлбәттә, менә Бүгенге кичәдә Гүзәл Фәрдиновнага һәм Тукай музеена бүләк итәсем килә. Менә шушындый без Кариев театры белән трилогия чыгарган идек. Печән базары, Зәйтүнәкәй, Әйт әле, күбәләк. дигән әсәрләр белән һәм бу өч спектакльдә дә шушы туган тел көе лейтмотив буларак шагыйрьнең язмышын, аның аның бүгенге татар теленең язмышы турында ул вакытта уйлануларын һәм без инде аны бүгенге көндә ничек пропагандалау йөзеннән нинди эшләр башкарырга тиеш леге турында уйлануларын барсы да менә шушы өч спектакльдә без кертергә, тасвирларга һәм мин аны инде композитор буларак музыка теле ярдәмендә ишетергә ишеттерергә теләдем. Һәм, әлбәттә, менә шушы Пермь татарларының музыкаль мәдәнияте дигән китабым чыкты. Монда Пермь татарларының 55 борынгы җыры язылган һәм 15% җыры нота белән бирелде. Теоретик өлеше дә бар һәм, әлбәттә, шушында да без менә әйтеп үтелгәнчә, туган тел көенә башкарылган, әбиләребез тарафыннан башкарган үрнәкләр бар. Шуңа күрә сезгә бик рәхәтләнеп бүләк итәм. Бик зур рәхмәт чакыруыгызга. Әлбәттә, туган телебезнең алга таба инде үстерәсебез, ишетәсе, ишетәсебез, балар, балаларыбызны шушы милли рухта тәрбияләсебез килсә, без, әлбәттә, тел белән беррәттән мәдәният, сәнгать һәм башка юнәлештә бик зур эшләр башкарырга тиешбез. Һәм мин, әлбәттә инде, өндәп калам сезне, бердәм булырга, бергә булырга. Рәхмәт. Без инде кичәбезне дәвам итәбез һәм хәзер мин сезгә бүгенге көндә туган телгә багышлап язылган шигырьләр белән танышырга тәкъдим итәм. Чөнки туган тел темасы ул төрле буын шагыйрьләрендә яши, үзенең үсешен дәвам итә. Менә бездә инде Габдулла Тукай әдәби музеенда төрле конкурслар узып килә елдан-ел. Һәм шундый конкурсларда туган тел темасына багышланган шигырьләрне, мәсәлән, Галимҗан абый Гыйльмановның шигырьләрен бик күп укыйлар инде туган тел темасына багышланган. Галимҗан абый, сүз сезгә. Ничек язасыз туган тел темасына багышланган шигырьләрне һәм Тукайның Туган тел әсәре ничек сезгә ярдәм итә? Мөхтәрәм җәмәгать, барыбер дә менә иң беренче әйтәсе килә, шушы шушы көннең туган тел, халыкара туган тел көненең каян килеп чыгуы турында. Чөнки аның мәгънәсе тирәнрәк, бу бәйрәм генә түгел. Әлбәттә, тәнхәл бәйрәмгә әйләндердек инде, аның шундый якты минутлары да, якты мәгънәсе дә бар. Менә Берләшкән Милләтләр Оешмасының махсус карары белән 90 нчы еллар башында кабул ителгән шушы көн. Аның мәгънәсе бик еракка китә. 50 нче елларда менә хәзерге Пакистан иле эчендәге Бангла халкы студентлары урамга чыгалар, туган телләрен яклап, зур демонстрацияләр, дәүләтчелек сорап, туган телнең кайтуын сорап, милли мәгарифне сорап урамда йөриләр һәм менә шунда полиция бер демонстрациягә ата һәм биш студент һәлак була. Калганнар яралана, әлбәттә, бик күп кеше. Биш студент һәлак була. Шуларны күмү процессы, процесс дисең бәлки, шул күмү зур бер дөньяви вакыйгага әверелә. Һәм ул менә 90 нчы елларда туган телләрне яклау мохтаҗлыгы килеп тугач, чөнки 90 нчы еллар башыннан һәр елны якынча ун тел юкка чыгып бара дөньяда, ун тел һәр елны. Шушы мохтаҗлык килеп чыккач, шушы хәл, шушы әлеге менә Бангла студентларының кузгалышы һәм хәрәкәте искә алып, 21 февраль көнен Халыкара туган тел көне дип, туган телне яклау көне дип игълан итәләр. Һәм ул менә шушы еллардан башлап билгеләп үтелә бөтен дөньяда. Ә инде бу бигрәк тә 90 нчы елларның ахырында, 2000 нчы еллар башында көчәеп китте хәрәкәт менә дөньяда. Чөнки БМОның башына япон кешесе керде, утырды. Һәм японнарда тел мәсьәләсе ул иң мөһим мәсьәләләрнең берсе. Менә ул бөтен дөньяда шушы әйберне кузгата алды. Шушы көнне чын мәгънәсендә көн тәртибенә куя алды, шушы туган тел проблемаларын. Чөнки Япониянең үзендә бюджетларында телгә бирелгән акча икенче урында тора. Икенче урында бюджетта акчаның күләме ягыннан. Япония инде ул бай, күрәбез, икенче торгач инде, анда ничә нинди миллиардлар, нинди баш акча әйләнгәнен беләбез. Югыйсә аларның телләре бит инде үзләренчә бик яхшы куелган дип саныйбыз, сөйләшү дә, башкасы да. Ләкин һәр ел саен алар бик күп акча тоталар телләренең, телләрен саклауга, үстерүгә. Менә шушы японнарның бер үрнәге рәвешендәрәк тә килеп туды инде бу тел. көне. Татарстанда инде ул махсус план буенча үткәрелә. Менә мин үзем эшләгән вакытта хөкүмәттә махсус план, махсус карар белән план кабул ителә һәм, әлбәттә инде, хисап тотыла һәрбер оешма, һәрбер министрлык, һәрбер район, һәрбер мәктәп үзенең эшен күрсәтергә тырыша һәм туган телне яклап, менә чаралар үткәрергә тырыша, яклап, саклап дигән кебек. Бу бәйрәм генә түгел. Җыр-моң да бар анда, әлбәттә, ләкин менә шушы үзенә күрә көрәшнең бер чарасы кебек тә инде бу көн. Ә инде туган тел шигыренә килгәндә, әлбәттә, һәрбер язучының, һәрбер әдипнең үз туган теле бар. Үз туган тел шигыре бар дип әйтәсем килә. Чөнки алар һәрбер кеше үзенең образында, үзенең күңел халәтендә, үзенең яшәү максаты белән килештереп язадыр инде. Менә мин, минем дә шундый шигырем бар, сезнең карамакка әлеге шигырьне тәкъдим итмәкче булам. Миндә бер кыйммәт әйбер бар. Күңел кебек изге ул. Татар өчен ачы язмыш, иман өчен көзге ул. Миндә бер кыйммәт әйбер бар. Иң кирәкле әйбер ул. Өметтән дә өметлерәк, хыялдан да өлгер ул. Оныттырмый үткәннәрне, саклап тора хәтерне. Кайчагында дуслардан да, туганнан да кадерле. Миндә бер кыйммәт әйбер бар. Бәясен беркем белми. Аны рәнҗеткән кешеләр яшәүнең күркен белми. Миндә бер кыйммәт әйбер бар. Әйтмәсәм дә беләсез. Шуның өчен туасыз сез, шуның өчен үләсез. Оныттырмый моң сагышны, гел шатлыктан торса да. Канатлары диңгезләрдә, Тукайлары Арчада. Миндә бер кыйммәт әйбер бар. Беркем дә ала алмый. Аны чал картлар үз күрә, һәр сабый бала аңлый. Миндә бер кыйммәт әйбер бар. Миңа да бир димәгез. Җан бәгыремне алыгыз. Туган телгә тимәгез. Сез инде беләсез, безнең узган елларда Габдулла Тукай әдәби музее урнашкан бина Шамил йорты төзекләндерү эшендә булды. Без инде яңа экспозиция төзедек. Ә менә шул төзекләндерү эшенә ябылган вакытта туган телгә багышланган кичәләрне без мәктәпләргә, балалар бакчаларына барып уздырдык. Ә менә шул чараларда бездә инде актив рәвештә шагыйрь Рифат Салах катнашып килде. Ул безнең туган телгә багышланган барлык чараларда да безнең белән балалар бакчаларына йөреп, мәктәпләргә йөреп, үзләренең үзенең шигырьләрен укыды. Хәтта гармунда да уйнап, үзенең җырларын да җырлаган чаклары булды. Рифат, бүген нинди сүз әйтерсең? Рәхим ит. Беренче чиратта һәммәгезне дә шушы бәйрәм белән тәбрик итәм. Инде Тукай музее җитәкчелегенә һәм шушы музейның хезмәткәрләренә дә рәхмәт әйтәсем килә, Казан егетләренә дә рәхмәт әйтәсем килә. Чынлап та бу бәйрәмне менә мондый форматта уздыру, чынлап тел, тел якынрак була, ничектер кешегә якынрак икәнен сизәбез, тоябыз, без аның яшәү рәвешен сизәбез. Һәм шул ук вакытта Разилә абыйның чыгышы да бик ошады. Без инде гадәттә туган тел турында сөйләгән вакытта һәрвакыт пессимизмга биреләбез, борчылабыз, күңелсезләнәбез, әллә нәрсә эшлибез. Инде теге татар телен тыйган вакытта дип әйтик, инде ай буе кеше була алмыйча йөргәнбездер мөгаен. Ул һәрбер шагыйрь, һәрбер язучы шуны кичергәндер дип уйлыйм. Шуңа күрә Разил абыйның сүзләреннән соң кәеф тә күтәрелеп китте, яшисе килә башлады. Рәхмәт сезгә. Һәм бераз генә күңелсезрәк тә, бәлки күңелле булыр бер шигырь. Туган тел. Йөрәктә яралган һәр сүзне энҗедәй күкләргә тезәсең. Бигрәкләр гүзәл син, туган тел. Син генә үзәкне өзәсең. Өзелеп сагындым мин сине, Дөньяны колачлап гизгәндә. Син генә, син генә, туган тел, Нур булып туласың йөзләргә. Чит телләр елатмый, көлдерми, Гамь дә юк аларда, моң да юк. Син, син үзең көймени, туган тел, Мең еллар йотлыгып тыңларлык. Син генә өйрәттең тоярга Яшәүнең үз моңын, үз ямен. Югалма, туган тел, югалсаң, Йомылыр шикелле күзләрем. Без шигъри чыгышларыбызны дәвам итәбез һәм сезнең каршыгызга шагыйрә, Түгәрәк уен журналы хезмәткәре Илсөяр Исламовна чакырасы килә. Мәгънәнең бәйрәме белән котлыйм. Без әле иртәдән бирле шундый очрашуларда йөрибез. Әле генә милли китапханәдә шундый матур безнең очрашу булды, туган көнгә багышланган. Чынлап та бу көн бик кирәк, ул безнең үзебез өчен кирәк, безне сискәндерер, уйландырыр, уйландырыр өчен кирәк. Мин дә сезгә үземнең Туган телемә дигән шигыремне бүләк итәсем килә. Һәм кыска гына аның бер язылыш, язылу тарихына да әйтеп үтәсем килә. Менә бүген Алмаз Монасыйповның исеме искә алынды. Без Алмаз Монасыйпов белән озак еллар хезмәттәшлек иттек, әдәби хезмәттәшлектә булдык. Шуңа ул Мәскәүдә яши иде инде, барыгыз да беләсез. Алмаз агай миңа шылтырата. Мин шундый көй яздым, ди. Ләкин ул көй бары тик туган илемә дигән көй булырга тиеш, ди. Сез шуңарга шигырь язырга кирәк, шуңа сүзләр кирәк, ди. Ну, ул Тукайдан ким булмасын, дим. Әйтәм, мин Тукайга хәтле үк яза алмам инде, Алмаз абый. Ләкин мин тырышып карармын. Һәм ул миңа шундый, менә аның бер шулай дип язды. Айсылу Илсөярнең баласына нәрсә җитми, Илсөярнең баласына воля җитми. Менә шуңарга туган тел турында шигырь языйм, ди. Мин моны бик озак уйлап йөрдем. Көен тыңладым һәм ул минем шундый күңелемнән ничектер килеп чыкты инде, бик дулкынландырып һәм сезне дә бәлки дулкынландырыр шулай туган телемә. Туган телем, газиз телем, син үз телем. Синдә фәһем, синдә гыйрфан, синдә гыйлем. Авазлары ерак-ерак бабамнарның. Ишетсеннәр иде шуны балаларым. Мең дулкынлы дәрьяларның бер дулкыны, Йотам диеп саклап торам мең упкыны. Баксаң иде упкыннарга юл күрмичә, Башка дулкын агымнарга кушылмыйча. Туган телем, газиз телем, син үз телем, Синдә даны, синдә Ахыр ерак илнең авазы син күңелдәге илебезнең, Офыклардан офыкларга җиребезнең. Язсалар да нинди генә имлаларда, Үз агышың, үз тавышың дәрьяларда, Югалтмыйча саф моң тулы тавышыңны, Телим тере дулкын булып. Ахшамны. Дигән өметтә булдык та без дә Газиз абый бу. Шуңа күрә аңарга үзебезнең журналыбызны да бүләк итәм. Бүгенге кичәбезгә инде мин чыгыш ясарга тәкъдим иткәндә һәрбер кеше башта Зөфәр абый чыгыш ясый диләр. Менә Зөфәр абый Рәмиевне бүген кичәнең ахырына калдырдым. Чөнки Зөфәр абый Рәмиев бүгенге көндә Габдулла Тукай иҗатын, тормышын тирәнтен өйрәнгән иң зур галимнәрнең берсе дип әйтсәм, ялгыш булмастыр. Чөнки аның мөхәррирлегендә Габдулла Тукайның алты томлыгы чыкты, Тукай энциклопедиясе төзелде. Зөфәр абый, сүз сезгә, менә Туган тел шигыре, бүгенге кичә, Халыкара туган тел көне, болар нәрсә икән сезнең өчен? Рәхим итегез, Зөфәр абый. Тел, әдәбият һәм сәнгать институты галиме, профессор Зөфәр Рәмиев. Мин якын килә башлагач, алай да озаграк киткән. Юк, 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 әле безнең чыгышта. Чынлап та соңгы елларда безнең институтта Тукайның, Тукай иҗатын, Тукайның язганнарын өйрәнү буенча эшләр башланды һәм алты томлы академик басма чыкты. Бу академик басма беренче мәртәбә чыга. Татар әдәбиятында да дип әйтергә килә Тукай иҗаты буенча. Шул шул томнарны әзерләгәндә, билгеле инде, без очраштык туган тел. Туган тел әлеге инде һәр әсәрне биргәч, аның турында комментарий бирергә кирәк. Моңа кадәр, аңа кадәр комментарий биргәннәр 1909 елда беренче басмасы, 1911 елда икенче басмасы, вәссәлам. Бернинди анда Шуңа карап менә бу шигырьне тугызынчы елда, чөнки тугызынчы елда концертта чыккан, язу көне, вакыты турында юк. Тукайның кызганычка каршы күп әсәрләренең язылу датасы куелмаган, алар я матбугатта чыккан дата белән, яисә теге яки бу китабының чыккан датасы белән билгелә. Менә шуннан искә төште, бервакыт Тукайның күп томлы әсәрләрен бастыру буенча 1929 елларда гарәптән, гарәп язудан латинга күчү вакытында аның академик басмасын әзерлиләр, ләкин аны ул академик басма булып чыкмый. Ләкин бер нәрсәгә игътибар иттек, игътибар иткән идем, бу туган тел турында комментарий язганда Габдул Сәйфи Казанлы моны төзүче әйтә. Менә татар мәдәнияты йортының каршындагы китап палатасында Тукайның ике төпләнмә кулъязмасы саклана. Китап палатасы ничек тә яшәп 80-90 нчы елларда ул хәзерге нинди архивка кертелде бугай. Әй, менә шуннан инде һәм шушы анда имеш Тукай туган телнең кулъязмасы бар. Мин инде шунарга нигезләнеп без инде моны да әйттек. Менә Батыршин Казанлы аны әйтә, шушы әлеге китап палатасында саклануын. Мин соңыннан кызыксындым, бу китап палатасына бер барып чыккачтын, өч-дүрт еллар элек барып чыккачтын, кайда икән соң ул кулъязма бар микән, юк микән. Ләкин анда бер нәрсә әйтә алмадылар. Монда инде билгеле китап палатасының теге вакыт дистә еллар буенча исәпләнеп бүгенгә кадәр барып җитеп шушында күп нинди архивлар тапшырган вакытта нинди үзгәрешләр, нинди яисә башка кеше бирүләр булганмы, менә шунысы мине кызыксындыр һәм моның төбенә төшеп төшә алмадым. Мин андагылардан сораштым, болар никадәр дөрестер, әйттеләр, бездә әле тасвирланмаган материаллар бар, анда сандык-сандык тартмалар ята, тасвирланмый әйберләр бар. Белмим, ни дәрәҗәдә бу хактыр, ләкин икенче бер ягы бар. 1914 елгы җыентыкны әзерләгәндә Тукай, имеш, кемгәдер күчереп язылган бер 190 битле әйбер бар, безнең архивта саклана. Кем кулы белән язылган, ни дәрәҗәдә, без әлеге академик басманы әзерләгәндә боларга таянмадык. Чөнки ул үз күчермәсе, үз күчермәсе түгел, ә кеше тарафыннан. Ни дәрәҗәдә дөрескә, дөрес. Менә шундый, гомумән, без инде Тукай иҗатын институтта шактый тикшердек, әмма әле тикшермәс эшләр бар. Мәсәлән, Нуруллин, Ибраһим ага Нуруллин яза, нәрсә ди, Мәмдүдә ул кайда туганы билгеле түгел, Тукайның әңгәсе. Зиннәтулла бит инде Шиледә яши, мулла була, ләкин Зиннәтулла заманында Кушлавычта мәзин булып торган. Һәм Тукайның әтисе мулла булганда шул чорда мәзин булып торган. Бәлкем Әнвигә Кушлавычта тугандыр. Менә шундый әле тикшереп чыгарганыбыз юк. Монда метрика кенәгәләрен ныклап караган, метрика кенәгәләрен караулар булды. Фәлән елда нәрсә булган, анда вообще ни өчен сплошь, ничек була татарча сплошь? Тоташтан карап чыгасы бар шул вакыттагы Кушлавыч һәм Шиле. Чөнки башка кешеләр белән туганнарым да, туган еллары, башка төрле моментлары, мәсәлән, менә шундый моментлар бар. Аннары менә мин моны алып чыктым, заманасында шушындый бер китап төзелгән иде безнең тарафтан, бу 20 гасыр башында татар шагыйрьләренең әсәрләренең үрнәкләреннән төзелгән китап иде. Үзенә күрә ресторан ничек Сүз бар, анталу. Үзенә күрә минемчә. Менә монда килер алдыннан тукта әле бу тел турында, татар теле турында ул вакытта язганнар микән, юк микән дип карасам, җиңелчә генә карау булды, дүрт кешенең шигырен таптым. Кыям Юлдашев, Нәҗип Думавый һәм Укмасый. Менә шундый. Һәм шулар арасында Бәширинең дә бар. Күптән түгел генә Бәширинең 18 ел тулды. Без әллә ни билгеле булмады. Сез беләсез, Бәшири һәм Тукай мәсьәләсе бераз теге мондыйрак моментлар бар. Ләкин шигыренең, миңа шигыре бик ошады. Мин шигырь укучы түгел, Шулай да бу очракта бик ничектер рус сүзе, татар сүзе инде ул, интернациональ бик актуаль яңгырый кебек тоелды. Сезгә рөхсәт итсәгез, бик озак китми дисәгез, ул барсын җиде ике юллыктан тора, укыйм әле. Әй, татар, бу көнгә чаклы саклады бел ни сине. Каршыңа килгән һәлакәттән ни соң йолды сине? Асрады ни нәрсә күкрәгеңдә хәят ләмнәрен, Мәңге бетмәк, бетмәклек сазыннан ни суырып алды синең? Кортмады яшәү тамырларыңдагы бер дым белән, Яфрагы бар, чәчкәсе юк, корымаган гөлдәй синең. Шөбһәсездер, саклаган шәй, тик мөкатдәс тел сине. Җуймады татар намеңне, һәр татар кыйлды сине. Бир тавыш, мин бир, мин бар диген, моннан болай калмасы күт тынып дигән сүз иде. Тел булып та дәшми торганлык шулай телде сине. Аркаланма башкаларга, көтмә һич ярдәмчеләр. Кем озатмас мәңгелек юлга, җаным, белми сине. Бар булырсың һәм яшәрсең дөньяда рәхәт тыныч, һич изә алмаслар, әгәр булсаң ана телле синең. Минемчә, бик Без инде кичәбезнең ахырында тагын бер кат безнең интерактив күргәзмә хакында искә төшерәсебез килә. Ул күргәзмәне Без барыбыз бергә ясыйбыз һәм ул күргәзмә 26 апрельгә кадәр бергә ясалачак. Биредә без Габдулла Тукайның Туган тел әсәренә ясаган иллюстрацияләрне җыябыз. Һәркем дә катнашсын. Менә кичә безгә инде халык рәссамнары да һәм бер мәктәптән барлык класслары белән мәктәп укучылары да җибәргәннәр. Әлбәттә, анда Туган тел әсәре генә түгел, анда Шүрәле, анда Су анасы, әйткәнемчә, Татар теле, туган тел, Тукай теле дигән төшенчәләр барысы да бергәләшеп, менә шушы безнең күргәзмәбездә дә дәвам итә. Һәм хәзер инде сезнең каршыгызга кабаттан Казан егетләрен чакырасым килә. Һәм алар белән бергә без кичәбезне дәвам итәчәкбез. Егетләр, бергә эшләгез. Киләсе җырыбыз инде безнең үзебезнең репертуардан була. Бу дөньяда без кунак. Шуңа күрә кемнәр иҗат иткән, әзрәк җырлашып, мин ялмыйча утырыйк әле. Бүген бит бәйрәм, канализация сүндерде, куып керткән кебек. Яшьләр. Дөнья малын, бар байлыгын булмый бетереп җыеп, шөкер кылып булганына, яшә нәфсеңне тыеп. Бәлки яшәрбез 50 ел, бәлки калгандыр бер ай, күпме гомер бирелгәнен белсә беләдер Ходай. Бәлки яшәрбез 50 ел, бәлки калгандыр бер ай, күпме. Хәзер микрофонсыз җырлыйбыз, бергәләшеп кычкырып куябыз микрофоннарны. Инде и туган тел, Туган тел. и матур тел. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт һәммәгезгә. Рәхмәт, туган тел. Без инде үз чиратыбызда әлеге кичәгә килгән һәрбер тамашачыга үзебезнең зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Һәм, әлбәттә инде, Казан егетләренә бик зур рәхмәт һәм алга таба да хезмәттәшлек дәвам итсен дигән теләктә калабыз. Шулай ук бүген безгә кунакка килгән шагыйрьләребезгә, рәссамнарыбызга, язучыларыбызга да зур рәхмәт әйтәбез. Һәм безнең Габдулла Тукай әдәби музеенда булачак чараларда да сезне көтеп калабыз. Шулай ук яңа экспозициябез бик кызыклы, анда Габдулла Тукайның тормышы, иҗаты яңача чагылыш таба, аның төп нөсхә әйберләре тәкъдим ителә. Һәм, әлбәттә инде, Туган тел күргәзмәсендә әлеге залда безнең әлеге шигырьгә багышланган аудио, видео материаллар карарга мөмкин, әлеге шигырьнең язылышы турында белергә мөмкин, аларны экскурсиядән соң сезгә тәкъдим итәчәкбез. Һәм киләсе очрашуыбыз безнең 28 нче февральдә безнең күргәзмәләр залында, ул безнең күрше бүлмәдә урнашкан рәссам Рифкать абый Вахитовның күргәзмәсе ачыла. Аның бер эше безнең әлеге күргәзмәдә дә тәкъдим ителгән. Рәхмәт, киләсе очрашуларга кадәр. Татар-информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.